Азык Сабанович, яңа китабыгыз чыккан «Великая Россия. От Атыллы до президента». Бу инде Бөек Россия, Атыллыдан президентка кадәр. Шушы чираттагы китабыгыз тарих фәненә нәрсә алып килде, татар халкына нинди файдасы, тәэсире булыр? Шул турыда әйтеп китсәгез. Моның бер халыкка да зыяны булмас. Беренче чиратта бу, значит, менә Великая Россия, бу, значит, әйтик, рус дип саналган кешеләргә кагыла. Менә монда язылган минем: будущее за Великой Россией, я искренне верю в это, наши помыслы справедливы. Великая Россия, значит, это наше будущее. Поэтому тут, значит, есть слова и Путина, и слова, значит, Тукая. Оттуда Тукая. Вот дальше: сверху небо, снизу земля мать, сказали нам: не смей горевать, да не исчезнет наш великий род, коль будет жив великий наш народ. Вот так начинается книга. Почему я, значит, вот это на русском языке? Некоторые спрашивают, потому что татарлар урысча укый белә. Мен моны, значит, инде теге урысча укучылар да русский язычнийлар дип атыйбыз бит инде, только белсеннәр, значит, монда менә минем бу инде 12нче китап. Менә башта китапларда от Атилла до президента дигән китапларда 2 томлык ул Атилладан Шәймиевка кадәр татарлар буенча. Менә монда инде, значит, Горбачевка кадәр дип әйтик, Россия буенча. И менә монда тарихта бик күп әйберләр ачыла. Мин башта китапларда язалар идем, каян килеп чыккан татарлар, исеме дә, җисеме дә, башкасы да. Менә теге Кытай границасыннан гуннар дибез, значит, аны хуннар дибез без. Монда Татарстанга килгәннәр инде биләргә 158 елда Христос туганнан, безнең ерга 158 елдан. Вот шунда килеп урнашканнар, аннары киткәннәр нигә? Көнбатышка. Көнбатышта менә Атилла туып, үсеп, туганнар артыннан барып җиткәндә, Иделдә туып, ул ниләре, значит, моның, значит, борынгы агалары, туганнары, булар, значит, инде Дунайда торганнар, Дунай елгасында 43 ел сугышсыз дип атала. Менә ул килгәндә, шуннан ул булган җитәкче һәм шуннан әйтәлә, на одном дыхании, значит, бер сулыш алуда булар барып җиткәннәр Португалиягә. Аннары, значит, буйсындырганнар Римне. Аннан үлеп киткәндә Атилла, значит, аның балалары күп булган, малайлары. Һәм менә алар инде шул ата-бабаларның, значит, традициясен дәвам итеп, Англияны татарлаштырганнар, шалвар киерткәннәр. Шотландиягә барып җитмәгәннәр, алар калганнар юбка белән. Аннан соң Скандинавияны. Скандинавия менә хәзер ачылды, бу китапта тоже бар. Менә бит, значит, без үзебезнең Казан татарларының потомоклары дигән бит. Казан татарларыннан чыкканнар, менә хәзер шушы фән буенча Гапылы группа дигән, значит, кешенчә бар хәзер. ДНК гына түгел, ДНК ул туганлыгына күрсәтә. Бу 15 мең елга якын, значит, әтисе ягыннан родны күрсәтә бөтенлеге белән. Менә шулай итеп караган вакытта, монда, значит, минем элекеге язган китапларымда руслар үпкәләмәсеннәр, хәзер генетический, менә монда 6 ученыйның тәҗрибәләре һәм, значит, анализларыннан соң ясаган, значит, монда нәтиҗәләре. Монда бар, менә президент аппаратында, значит, эшли инде ул, анда корреспондент та кебек, значит, историк великий Тюняев дигән кеше, аныкы. Аннан соң, значит, Татарстанда, значит, безнең Салихов Радик Римович, бу Рафаэль Сибгатовичның беренче замы, академик. Шуннан соң, значит, Америкада Колесов, бу Колесов дигән иптәш, безнең иң яшь государственный, значит, премия алган кеше. Союза СССР. Советлар Союзы вакытында дәүләт премиясын балай гына бирмиләр иде. Менә бу һәм башка, значит, шушындый ученыйлар инде дәлилләгән. Минем бәхеткә
теге китапларда язганнарым, значит, мында шушы генетический фән тарафыннан мында уже, значит, кем әйтмешли, расланды. Мында уже әйтә алмыйлар, первоисточнигын кая синең дигән булып. Кайбер теге хитрый мударилар мен әйткәлиләр. Менә первоисточник менә монда. Укысыннар. Һәм шушында ук, значит, бар, ахырда беткән җирендә китап тәмамлаганда бар безнең, значит, Скандинавияләре, Швеция, Норвегия, Финляндия, Дания, булар безнең туганнарыбыз. Менә шушы. Һәм, значит, вот инде диннәр турында да язгач, монда инде традиционный татар исламында кертеп җибәрдем. Традиционный татар исламын нәрсәгә кертсем, чөнки Владимир Владимирович Путин бик кызыксына. Аның бит инде теге кем әйтмешли, хуплауыннан ясалды бит инде теге Академия исламы, Ислам академиясе. Менә анда да әйтте ул традицион ислам дип. Мен инде менә традицион ислам, бу, значит, Татарстанда традиционный татарский ислам була инде. Россиядә менә бер генә төрле булуын тели Владимир Владимирович та. Әле монда тагын сезнең революция турында язылган, Сталин, Ленин, Троцкийлар турында язылган. Әйе, ник алар да бар. Әйе, күп кеше. Анда яңалыклар кертмәдем мин. Анда, значит, менә бу теге үлгән кешеләр санын безгә бит әле соңгы иң зур иттереп 27 миллион дип әйтәләр. Сугышта үлгән кешеләр. Сугышта үлгәннәр, значит, ниләр? Менә фактически 42,5 миллион. Менә улай бер ачылды. Шуннан соң, значит, шушы 39-нчы елда сугыш башланып, икенче бөтен дөнья сугышы, 45-нчы елда сугыш биткәнгә, Россия территориясендә, Советлар Союзы территориясендә 52 миллион кеше биткән. 52 миллион. Шуннан күз алдына китерегез. Иң булганнарын инде теге контрда враг фәләндә түгән дип, значит, атып үтереп бетергәннәр. Шундай, значит, халык фаҗигаләр кичергән инде. И аннан соң, значит, монда мине бик ниткән инде. Теге шакка торганы сугыш биткән, шушындай, значит, җиңүләргә ирешкән Россия 45-нче елда. Иң зур ачлык 46 һәм 47-нче елда, 2 ел рәттән. Икмәктә булган. Сатып бетергәннәр Западный Европага, доллар кирәк безгә дип. Менә сиңа Сталин бабай. Миңа сөйлидри, әти дә сөйлидри, әни дә сөйлидри. Бер хатын, значит, балаларын ашаган. Ничек шунда, значит, күңелеңә килмәдеме дигәч, менә иң кечесенең башын ашаганда килде дигән. Батык Сабанович, хәзер менә татар теле мәсьәләсендә еш күтәрәләр, проблемалар бар диләр. Гомумән татарның хәле ничек? Бер шакката торганда әйбер юк. Бик матур итеп эшләргә, яшәргә. Менә, значит, татарның хәлен, значит, теге элеккеге гореф-гадәтләребезне югалтмыйча, дин буенча да теге гарәпкә тегендә монда итеп түгел, бик дус булып яшәгән халык, значит, шулай яшәргә. Ул революция кадәр дә шулай булган, иң укыган халык татар булган, чөнки мулланың беренче бурычы булган мәхәлләдәге малайларны укыту, аларга башлангыч белем бирү. Абыстайның, значит, бурычы, мулланың иптәшенең, ул кызларны укыткан мәхәлләдәге. Шулай итеп, безнең иң укыган халык булган татар, бүтән бер халыкта да булмаган башлангыч белем, үз телендә үзе алган мулла, аннары гына мәчеттә вагаз укыган һәм намаз укыган. Башта балалар укыткан бит инде. Менә шундый, значит, халык булган, монда бер төрле безнең айыбыз юк. Татарстан Мәскәү арасы ничек булачак алга таба? Мәскәү арасы Татарстан белән ничек булган, шулай була. Без Мәскәүнең терәге, бигрәк тә экономика мәсьәләсендә. Мәскәүдә шуны аңлыйлармы? Мәскәүдә аның, значит, бөтенесен дә аңлау кирәкми. Владимир Путин да, менә безнең, значит, Володин да, значит, бу Госдума председателе барсы да аңлый, хәтта менә безнең бу комитет председателебездә бик яхшы аңлый байбыр. Анда теге кем әйтмешли, случайнарак килгән булдырмаган министрлар, мазарлар булырга мөмкин, аңламаган. Аннан соң безнең, значит, президентыбыз да Рөстәм Нургалиевич исәнлек бирсен Ходай аңлата белә.
Ол тоже бик зур әйбер. Бик зур әйбер.